Урамда әле яңгыр, әле кар, теплицада ала миләүшәләр таҗларын җәеп, ям-яшел яфраклар арасында матурайып утыра. 500 мең төп бер еллыклар арасында 6 меңе алар өлешенә туры килә. Бархатцы, сальвияләр, мимулюслар һәм петунияләр чәчәк келәмнәрен хәтерләтә. В этом году планируем высадить. Быел шәһәр клумбаларына 100 меңләп бер еллык чәчәкләр утыртырга телибез. Моннан тыш Карл Маркс урамына 500ләп үсенте утыртасы калды. Аны яшелләндерү белән турыдан-туры шөгыльләнәчәкбез. Кече архитектур формалар эшенә туфрак кертү эшләре башланды. Анда япон спиреясы һәм камыр агачы утыртылачак. Кровохлебка, бузульник, ромашкалар, төрле төстәге күп еллык кашкарылар, шулай ук шәһәр урамнарына һәм скверларына күчереп утыртуны көтә. Быел Блиновлар гаиләсе яңа төр үсемлекләрне санап карарга булган. Нурлатылар күзләрен, гортензияләр, хосты һәм ирислар да иркәләр дип көтелә. Новинка этого сезона – это калибрахо. Быелгы сезонның яңалыгы ул калибрахо. Без аның 5 төрле төстәгесен утыртып карарга булдык. Бу үсемлек асылынып үсә, кашполар өчен әйбәт. Петунияләр янына утыртсаң, икәү мотор булып үсәчәкләр. Шәһәр буенча куе сальвия, гайлардия, рудбеки кебек гадәти булмаган чәчәкләр күчереләчәк. Яшәүчеләргә ошар дип уйлыйм. Бүген Блиновларның 45 соты җирендә урнашкан 10 теплицасында яшелчә культуралары да гөрләп үсә. 100 мең төп помидор, кыяр, баклажан һәм борычлар, шулай ук татлы җир җиләге. Аларны карарга гаиләнең башка әгъзалары да булыша. Быел без инде беренче тапкыр земляника утырттык. Сортлары ремонтатный, ранний и поздний. Алар инде уже готовы продажага. Урамнарны яшелләндерү эше башланды. Блиновлар гаиләсе Карл Маркс урамы буенча 30 камыр агачы утырткан, скверларны 12 декоратив алма агач бизи. Мондый бөдрә агачлар безнең шәһәребездә беренче тапкыр төпләнде.